Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Кадрлы җәмәгать, дугаларны һәм зикрләрне өйрәнүне дәвам итәбез. Киләсе мөһим дуга, белгәнебезчә, Аллаһу Тәгалә безне, балаларыбызны шайтаннан саклау өчен төрле дугалар өйрәтә. Шуларның дугаларының берсе Марьям алейхиссаламның әнисенең кылган дугасы. Ул әйткән: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Шушы дуганың мәгънәсе: Я Раббым, бу баланы һәм аннан туачак балаларны рәхмәтеңнән сөрелгән шайтан явызлыгыннан синең саклауыңа тапшырдым. Шушы дуга ул Али Имран сүрәсенең 36-нчы аятында килә. Тагын бер тапкыр аны кабатлыйк. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Я Раббым, бу баланы һәм аннан туачак балаларны рәхмәтеңнән сөрелгән шайтан явызлыгыннан синең саклауыңа тапшырдым. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.